дәвам итәбез һәм алдагы котлау сәламен без Зур Чиркли авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Раил Ахметша улы Куликовка юллыйбыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рәмзия Дамировна, кызлары Гүзәл һәм Ләйсән, әни-әтисе, кайнатасы һәм барча туганнары да котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Хак Тәгалә ярдәме белән 14 ел элек 2006 елда безнең күңелләрдә олы мәхәббәт хисе кабынып, күкләрдә никах укылып без гаилә кордык. Мәхәббәт ул йөрәк эше. Бернинди исәп-хисап, мәҗбүр итү, көчләү, ялыну-ялвару белән тудырып булмый аны. Туса ул, чәчәк бөресе ачылгандай, бары үзеннән үзе һәм үз вакыты белән генә туа. Менә Аллага шөкер, безгә дә кадерлем белән күкләрдә никах укылган булган. Бүгенге көндә мин үземне чын-чынлап бәхетле дип әйтә алам. Әлхәмдүлиллаһ. Чөнки янәшәмдә минем иң яраткан кешеләрем, бердән-бер мәхәббәтем, җаным, пар канатым Раил бар. Бүген аның туган көне. Ул минем өчен ышанычлы ир, балалары өчен яраткан әти, әти-әнисе өчен газиз бала, кайнана-кайнатасы өчен хөрмәт ителгән кияү, туганнары өчен мәрхәмәтле кардәш тә булып яши. Без барыбыз да сине ихлас күңелебездән туган көнең белән котлыйбыз. Киләчәктә сиңа тән сихәтлеге, күңел тынычлыгы, куанычлы көннәр телибез. Йөзеңдәге шатлык нурлары бер кайчан да сүнмәсен. Гаиләдә гел шулай төпле киңәшче, аңлаучы тормыш иптәшем, туганнарыңа ярдәмчел кардәш булып яшәсәм иде. Бер-беребезгә терәк, кирәк булып, якыннарыбызның кадер-хөрмәтен күреп яшигәле. Син минем парлы канатым, таяныч та, ышаныч та, яклаучым, саклаучым да. Безне сөендереп мең яшә кадерлебез. Тормышымда иң кадерле, иң сөекле кешем син. Синең янда бу дөньяда иң бәхетле кеше мин. Синең матур туган көнең минем өчен дә бәйрәм. Сине котлап хисләремне бүләк итәм бер бәйләм. Кояш көлә, кояш бата, әтемле ай яктырта. Алар кеше, алар нуры синең кебек иратта. Яннарымда ярым син булганда, офукларда алсу таң ата. Татлы тешләремне өн итәргә, күңелемне назлап көн кайта. Яннарымда ярым син булганда, дөньям гүя алтын, көмештән, йөзләремне елмаюлар бизи, кигән киемнәрем килешә. Яннарымда ярым син булганда, ашым тәмле, татлы шәйләрем, бакчабызны гөл чәчәкләр бизи, җиләк җимешкә бар җәйләрем. Парлы гомер, олы бүләк бит ул, бәхетемә тигән өлешем. Шул бүләкнең кадерләрен белеп, гомер көзләремә керешем. Хөрмәтле Раил Әхмәтшевич, махсус сезгә дип якыннарыгыз җырда сайлаган. Шуны тыңларга чакырып калам. Алда да бер-берегезне яратып яшәгез.
Сагынганмын сені мен жаным, сағынғанда.